Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Ramazan ayının 14. gününe turu kelgen Cumga efirinde sizin bilen min Nazım Seferov bolurman. Eyde halыкка hizmetke, hizmet içinde yizmekke dip şakırgan büyük tukayыбыз. Millet için can atkan edipnin bu şakırığı bugün de üz kişinde. Halk özünün altın bağanalarına qarap saflana hem ruhun nığıta. Biz bugün sizge şunday milletperverlerimizin birisi, Tatarның zamanşa milli kiyimlerin buldurucu modelyer Leysen Hanım Hacıyeva bilen әңгәмә qarağa taqdim etәбез. Ana benim hizmetdaşım Elza Gazizova alып bara. Bugün biz halkara klaslı modelyer Leysa Hacıyeva stüdyasında qonaqta. Hayırlı gün Leysen. Hayırlı gün Leysa. Leysen mana kiyimler tügü modelyer bulu sizning nesilden kile. Әнигез дә, әбигез дә бик матур итеп теккәннәр. Менә шушы профессияны сез үзегез теләп сайладыгызмы? Шуннан да гына минем әби дәген, әни дәген бик оста түгүче булганнар. Чөнки беләсезме, һәрбер авылда кемдер ипи пешерә, кемдер ояким тегә инде минем әбиемнең әнисе, ул бик танылган түгүче булган. Бер авылга бер үзегенә булган. Ул үзенчә безнең хәзерге замана сүзе белән әйтсәк, ул үзенә бер модельер булган. Чөнки ул кискән дәген, ул уйлап та караган. Ниндер матур менә сез күрәсездер инде менә ак күлмәк, ул минем әбиемнең әнисенең күлмәге. Аңар инде 100 елдан артык ул күлмәккә. Мин аны саклап кына тотам, чөнки ул раритет минем өчен. Мин аны һәрвакыт карыйм. Моның шофлары нинди матур булган икән. Миннән дә матуррак теккән икән дип кайсы вакытны карыйм. Инде менә белем турында әйтсәк, хәзер бит без укыйбыз. Бик күп укыйбыз, беләбез индеме, минем әбиемнең әбисе, ул үзенә тагын бер әйтәм модельер булган. Ул менә карарсыз соңыннан килеп карарсыз күлмәккә, сәдәпләргә менә сәдәпнең ниндер контур буенча теккә ясаган электрик эшләрен, шунысындагы бик кызык минем өчен, ничек уйлап тапкан ул, ничек аны башка китергән ул. Инде әнием турында әйтсәк, мәсәлән әйтик, мин кичкенә вакытны кибеттән кием алуын нәрсә икән белмәдем дә, аңламадым да. Чөнки миңа әни күлмәкләр дә текте, пәлтәләр дә текте. Менә иң истә калган. Кайсы киеме? Инде ул вакытта әзрәк үсә башлаганмындыр индеме, чөнки минем балачакның бит алан ничек. Менә бу баланың, менә бу кызның бар, минем дә шундый кием киясе килә дигәндә, миңа әни тигәдри. Мин инде пәлтә, бер әним миңа бер пәлтә текте, минем пәлтә киясе килми. Әни гафу ит. Аны сөйләгән өчен, соңыннан ул миңа текте, минем әни бик шундый фигуралы кеше иде. Яшь ягында үзе киде. Мин кимәгәч үзе киде. Тагын бер гафу итәм әни алдыннан. Мин үзем ничек, миңа әйтмәделәр, миңа әни әйтмәде. Менә син кызым, менә мин тигәм, синдәге модельер бул, синдә тигәргә өйрән дип. Миңа әни әйтә, мин сине бер кайчан да өйрәтмәдем ди. Әмма ләкин миңа әни әйтә, менә детсадта, һәрбер детсадта нәрсәдер өйрәтәләр бит инде. Каядыр шигәргә, каядыр нәрсә нишләргә. Сиңа инә бирделәр дә детсадта ди. Шуннан соң син инә белән ойрылмадың ди. Бүтән нәрсәне мин аны хәтерлим, миңа әти ясап бирәдер. Мин аны шигәдрим. 6 класста, 6 сыйныфта укыганда инде минем заказлар бар иде. Олы апалар киләләр иде, әнинең эшеннән киләләр иде. Мин аларга итәкләр тигәдрим. Менә иң шундый истә калганы. Инде минем без 11 онук. Мин иң улысы һәм инде тигә белә торган кеше, бер кичкенә кызларга күлмәкләр тигеп бирәдрим. Шуны менә энергияне куярга белмидрим. Кичкенәдән килгән талант инде сезнең. Менә сезнең 7 белемегез, 7 дипломыгыз бар. Алар барысы да менә шул кием тегү, модельер булу белән бәйлеме? Белемнәрегез. Шуннан да, чөнки беләсезме, бер күлмәкне тегәр өчен ул бит җайлыгына әйтелә. Әмма дә ләкин бер күлмәкне тегәр өчен 5 кеше кирәк.
ясый торган кеше ул модельер, конструктор, технолог, төгүче, һәм инде менә бер күлмәк өчен күпме хезмәт кирәк. Мин аны уйладым да, нишләп аны кешегә аңлатканчы, үзем ниткәнче, мин үземдәге модельер, конструктор, технолог, менә бар үземнең коллекцияларымны мин үзем тегәм. Чөнки аны уйлаганда, беләсеңме, уйлаганда аны бит куеп карыйсың, аннан уйлыйсың, юк, бу булай түгел. Кешегә әле барып җиткәнче, аңлатканчы, син үзең тизне башка итеп уйларыңны хөрмәттән итәсең. Башкарасың инде. Инде белем дигәндә шигәргә өйрәтем, ул ташлык, ул үзенә бер аерым профессия. Хәзер мин беләсезме, нинди тагын бер диплом дип әйтсәк тә ярый. Әле күптән генә алган. Күптән генә алмаган, әле мин әле укыйга башладым. Укыйга башладым. Ул кожаная мозаика, кожаный шов дигән. Күн әйберләр инде. Шуннан да һәрбер вакыт ниндер минем уйга килә дә, минем беләсеңме, шундый бер нәрсә дип хыял бар. Мин яратам ниндер аксессуарлар. Татар милли аксессуарларны, мәсәлән, аяк киеме, сумка, менә минем зур шопер сымак татар милли стилендә ясалган үземә шундый сумка тигәсем килә. Менә бер сумканы без күрәбез инде. Ансы инде норкамайктан ясаган коллекция өчен аны тормышта киеп булмый әлбәттә. Мин инде тормышта киярлек әйберләрне менә үзегез өчен тегәсез димәк. Барлыкка китерәсем килә. Лейсан, менә сезнең коллекцияның нигезендә күбрәк милли стиль, милли образлар. Чит илләргә дә чыктыгыз, әлеге коллекцияларыгыз белән. Менә берәр күргәзмәне сөйләп китә алмассызмы икән? Беренчедән әйтәсем килә стилизация. Нәрсә дигән сүз ул? Ул ниндер бер орнамент алып, 21нче гасырга аны туры китереп эшләргә. Я инде берәр киемнәр, изүгенә әйтеп түгел, инде башка яңа төрле фурнитура, материал, яшигүләр, ансы стилизация дип атала. Инде менә истә калганы Иранда булдык без. Менә чадра кияләр, шул чадра астында ул бит кара төстә. Хатын-кызлар гына булган җирдә, иратлар булмаган җирдә, хатын-кызлар шул чадраны салалар, анда нинди генә матур күлмәк юк сынындагы. Менә нәрсә генә юк. Әмма дә ләкин минем коллекция һәм инде үземдәген без инде анда Иранга баргач яулык кияргә кирәк бит инде. Мин инде ак төсле күлмәкләр кигән идем. Һәм инде хатын-кызлар минем өчен менә шундый ул канатланып киттем дип әйтерлегеме. Алар киләләр иде, минем янга киләләр иде. Мине тотып карыйлар. Нинди матур, нәрсә бу? Мин аннары әйтә башладым. Менә бу изү, менә бу булай эшләгән. Һәрберсе анда юк иде хатын-кыз. Урамда дагы барганда без инде бит үзебезчә милли татар киенеп йөрдек инде. Урамда барганда дагы менә тотып карыйлар иде, туктаталар иде. Мәчеткә кердек, мәчеттә дагы тотып карыйлар. Бу кешеләр микән дип карыйлар. Шундый менә күңелле булды, рәхәт булды җанга. 100 ел элек хатын-кызлар, безнең хатын-кызларыбыз, татар хатын-кызлары милли киемнәрдән чулпылар, читекләр киеп йөргәннәр, изүләр тагып киеп йөргәннәр. Менә бүгенге көндә без аның күпмедер өлешен кайтардык дисәк була бит инде. Менә сезнең фикерегез? Була. Хәзерге яшьләр минем өчен ул минем җанга бал. Бик рәхәтләнеп киеп йөриләр ниндер. Беләсезме ничек? Менә ул мәсәлән джинсы күлмәктән бараймы, я курткада. Мин үземдәген шулай йөрим. Мәсәлән джинсовый куртка, инде берәр кичкенә генә элемент, берәр брош сымак, тюльпан чәчәгән, нишләп юк. Бик матур. Уже күренеп тора стиль икәнен. Мин хәтерлим, мин бик яратам чит илләрдә йөрергә. Инде менә истә калганы ул Стамбулның аэропорты. Анда керәсең, аңлыйсың, менә бу кеше Эмираттан килгән, менә бу кеше Мексикадан килгән, менә бу кеше кайдандыр, чөнки алар милли киемдә киеп йөриләр, үз милли киемнәрен. Без нишләптер уялабыз микән соң? Без нишләптер уялабыз, нишләптер әз генә куркабыз да, безнең һаман ничектер Европага карыйсы килә, нишләптер менә әле ул берничә ел элек иде. Хәзер инде алай уялмыйбыз. Мәсәлән, минем
шулай охшап кайткан идем, без самолетта барганда бер ханым чыга, ул татар милли жилет кийгән, менә сигелгән, бөтен кеше шуңар карады. Мин әйтәм, нишләп мин түгел, ул нишләп мин кимәдем, анты минем әйберләр күп бит. Менә хәзер инде менә күбрәк кия башладык, бигрәк тә яшьләр. Чөнки әйтик 100 ел элек алар инде иман ул вакытны дагы инде феминисткалар дөньяга килде. Алар дагы әз генә үзгәртә башладылар моданы. Мәсәлән, кичкенә калфаклар, ниндер талия күрсәтә башладылар инде. Әмма дә ләкин Сара Садыкова мәсәлән әйтик, ул һәр вакыт калфакта йөри. Без аны беләдек, ул татар икәнен. Әйме бит. Хәзер инде менә ниндер кичкенә генә элементлар булса да, җәй җитсә инде аяк киемнәр, менә ул тапочкалар, сигелгән казанский шов белән аны бик рәхәтләнеп кызлар кияләр. Чөнки мин үзем дә киям аны. Ләйсән, менә милли киемнәр кибетенә килеп булмый, бәяләре кыйммәтлеләр. Бу нәрсә белән бәйле? Хәзерге вакытта әле без яңа эшли башлыйбыз гына. Һәм дизайнерлар үз юлларын табырга уйлыйлар. Һәрбер кешенең үз стиле була, һәрбер кешенең үз юлы була. Дизайнерлар турында, модельерлар турында әйтәм мин. Һәм инде барысыдан эксклюзив. Хәзерге вакытта әле ул массага чыкмады. Хәзер яшьләр бик ошатса да, рәхәтләнеп кисәләр дә, әле ул массовый производствода юк. Шуның өчен алар кыйбат, кемнеңдер кул эше белән эшләнгән, кемнеңдер ниндер тукымалар алынган. Менә барысында шулай кушып карасаң, аны хакы бик әйбәт кенә чыга. Ләйсән, менә сезнең эшегезне яратуыгыз әле каян күренеп тора, күпме күз нуры салынган сезнең образларга, киемнәргә. Менә ирегез сезнең иҗатыгызга ничек карый? Мин бик рәхмәтле үземнең гаиләгә. Алар миңа модельер дип карамыйлар, алар миңа хатын-кыз дип карыйлар, әни дип карыйлар. Чөнки мин кирдем, булды, битте эш. Ул миңа бик каты булыша. Тукымаларны бергә барып алабыз, чөнки мин һәрбер тукыманы, мәсәлән, әйтик, үзем сайлап алам. Гомумән минем эшнеңдә без бергә эшлибез. Ул шундый кеше, ул ничектер уйлана, үлчәп карый. Ә мин тутам да эшлим. Аннары мин эшләгәндә минем хаталарны ул төзәтеп бирә. Шуның өчен без бер-беребезгә туры килгәнбездер. Без гаиләдә 4 кеше, ирем, мин һәм 2 бала. Без барыбыз дагы 4 кеше. Төрле кешеләр без бар. Бер-берегезгә ошамаган. Юк, бер-беребезгә ошамаган. Холкым белән менә минем ирем белән кыз ошаган. Мин малай белән эшләй. Дөрес тә индеме бит. Алай булса бәхетле, балалар бәхетле була дип әйтәләр. Алла бирсә, мин инде шуңар ышанам. Амин. Алар булай дагы бәхетле, инде үз гаиләләрен табып бәхетле булсалар, инде миңа да бик күңелле һәм муал булыр иде. Менә шулай да беренче эшегезне кемгә күрсәтәсез? Иремә күрсәтәм. Нара әнигә шалтыратам. Чөнки әни мин әнине сигәргә өйрәттем. Ул минем Әнигез ничә яшендә хәзер? 22 яшьтә. Мин аны сигәргә өйрәттем. Менә яртысын бар булган коллекцияның эшләрен минем әни сигә. Менә бу сезнең артыгы да күлмәкне әнинең эше. Менә мондагы да әнинең эше, ул барысыдан ул мине аңлый. Бер сүздән аңлый. Булды кызым, булды, эшлим. Аннары инде ул дагы эшли башласа, бер төндә эшләп бетерә дә, ничек эшләп бетердең? Мин йокламадым ди. Аның дагы менә кызып китә. Аны бит эшләгәндә, мин аны аңлыйм, эшләгәндә аны йоклап та булмый, ашап та булмый. Аны тапшырырга кирәк, аны бетерергә кирәк. Әтигез танылган журналист. Менә сез әтигезнең, нишләптер әтигезнең юлын сайламагансыз? Мин шигырьләр язадырым. Әкиятләр язадырым. Аны менә балалар күрсәтәләр бит индеме, әнине, әтине утыртып, мин аларга сөйлидирим барысындагы. Ләкин нишләп бармадым мин әти юлы белән аны аңлата алмыйм. Әмма дә ләкин әти культура ягыннан миңа бик зур тәрбия биргән. Чөнки әти мине музейларга йөртте. Мин театрны кичкенә вакыттан ук яратам. Чөнки театр минем өчен ул кеше янына түгел, халык менә карый торган. Театр минем өчен ул сәхнә арты. Мин кичкенә вакытыннан инде сәхнә артында йөрдем. Чөнки минем әти һәрбер артистлар белән дус иде. Без алар белән мин шуны хәтлек мөгъҗиза кебек карыйдым. Мин театрдан кайтканда, мин үземне хис итәдем. Менә мин, мәсәлән, мин Джульетта, мин тагын нәрсәдер, шундый ниндер рольләргә кирип китәдем. Менә Ләйсән, студияда күрәм, монда танылган шәхесләр бар. Артистлар белән эшләү, менә ничек сезнең башланып китте? Нәрсәдән башланды ул?
артистлар белән, җырчылар белән, инде күбрәк җырчылар белән эшли башлагач, минем өчен алар шуны хәтлек менә карыйбыз бит инде телевизорда, менә бу кеше мондый икән, менә минем өчен дә алай шундый, ниндидер могҗиза иде ул. Менә шул кеше миңа килде, тегәргә, нитәргә дип, менә шундый горурланып йөридем. Хәзер инде кирип китте, хәзер инде без күбесе белән дуслаштык. Әле бүген генә шунысын әйтәсем килә. Салават Миниханов миңа шундый бер SMS җибәрде. Иртә белән мин шуны хәтлек сөендем. Ләйсән, син чын профессионал, мин сиңа бик зур рәхмәтле. Минем шундый менә премияга тегелгән костюмны әле һаман да миңа комплиментлар әйтәләр дип. Ну бит ул рәхәт. Ул бит нинди тагы-дагы күтәрелеп китәсең, тагы-дагы канатланып китәсең. Ләйсән, уннан артык фильмда катнашкан геройларга сез киемнәр, образлар тектегез. Менә үз комфорт урыннан кинога шуму ул бөтенләй башка төрле. Башка дөнья сезнең өчен. Башка дөнья, башка планета ул бөтенләй. Шуның өчен бик кызык. Шуннан да оннан артык, инде ялгышмасам, 14 кинопроект булды минем. Иң соңгысы менә 2 ел элек исәнмесез. Узган елны без 41-нче ел балалары дигән. Һәм инде иң соңгы менә яңа гына путешествие Ибн Фадлана на Волгу дигән. Инде ансы иң кызыклы, чөнки без анда тарихчылар белән дә эшләдек, реконструкторлар белән эшләдек. Безнең бик зур команда булды. Бик күләмле эш булган иде. Бик күләмле эш булды, чөнки ул 10-нчы гасыр. Гомумән костюмны эшләгәндә 2 кешенең фикере бик менә белдерергә кирәк. Ул режиссер, ничек күрә ул ниндер геройны улай итәргә тиеш. Һәм инде оператордан сорарга кирәк, ничек ул экранда күренә. Ләйсән, менә мин сезгә шаккатам. Ничек сез барысына да өлгерәсез? Сез бит хәтта техникумда да укытырга вакыт табасыз икән. Мин әле КФУны бетердем. Профессия преподаватель ИЗО и технологии. Мин аны бетердем, менә булсын дип. Чөнки минем инде үземдә уемда бар иде, менә һәр вакыт алай йөгереп булмас. Менә улай тизне укытырга барып килдең, өйгә кайттың, булды, утырасың дип пенсияга. Пенсияга чыккач дип һәр вакыт уйдырым. Шунда мин директорга әйттем, Шәняке Мединага әйттем, булай да, менә әле минем диплом да бар. Әле берәр ничә елдан соң, 5-10 елдан соң мин сезгә килермен әле укытырга. Бу ярый диде. Бер заманы шалтырата. Ләйсән, булды, җитәр, әйдә үз һөнәреңне, үз белемеңне студентларга бирергә кирәк, әйдә кил. Яра киләм. Миңа әйтергә ярамый, әйдә эшлик дип. Башта кирде укытырга, мин әйтәм, яра, бер атна укытып карыйм. 2нче атна китте, 3нче атна китте. Бер семестр бетте инде. Һаман укытам, студентларга ошый, миңа ошый. Татар модасының киләчәге ничек күз алыйсыз? Ничек? Мин бит үземнән түгел, башка кешеләрдән бар, яшь дизайнерлар, яшь модельерлар бар. Алар һәр вакыт алга алып баралар, чөнки аларның арасында дагы бик талантлы дизайнерлар бар. Мин мәсәлән әйтик, ниндидер брош сымакы, ниндидер алкаларны алардан алам. Миңа бик ошый. Без бер-беребез белән сөйләшәбез. Минем шундый теләк бар иде. Безнең милли киемнәр тагы-дагы яңа үсеш алар иде. Чөнки алар әби-бабалар кигән киемнәр алардан бик матур, әмма дә ләкин унутмаска кирәк безнең 21-нче гасыр. Шуның өчен мода буенча, трендлар буенча ниндидер матур киемнәр тудырырга һәрбер дизайнерга һәм һәрбер халыкка язсын иде дип уйлыйм мин. Ләйсән, шундый җылы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә.